Буйдак егетләр хатын кызлар турында бик күп беләләр. Белмәсәләр, өйләнерләр иде. Сәлам буйдаклар һәм стабиль рәвештә тәмле ашаучылар. Саумысыз безгә тәмле ашлар пешерүчеләребез. Дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген чынлап та буйдак егетләр. Башлык буйдак икәнлекләреннән башлык бер як кешеләре, берсе Арча егете, берсе Балтач булса, бер үк уку йортында белем алганнар, икесе дә миңа калса бер үк төрле юнәлештә яшьләр өчен күбрәк матур-матур җырлар башкаралар һәм әйтергә кирәк, икесе дә Татар музыкаль телевизион премиясе номинантлары Илназ Гарипов һәм Ленар Яшин. Сәлам, җегетләр. Сәлам, Илназ. Хәерле көн, Булат. Ленар. Сәлам. Так, монда исем нәрсәне була ите? Нормально тавыш ите. Сәлам, Булат. Тыңлаучылар ди. Ялшан. Минем образымды. Образы Ялшан бит икән. Илназ, әле син бик Ялшан егет түгел, әле бер ел элек кенә килгән инде безгә. Бик матур бүләк алып килгәнсең, күреп торам. Тапшыр. Барыгызга да исәнмесез дип әйтәс килә, Булат. Сәлам. Сәлам телевизор караучылар, ТМТV каналын яратып караучылар. Мин инде аптырадым нәрсә алып килергә икән тапшыруга дип, ләкин күп кенә менә шкафлардан актара торгач, Минем копия чыкты. менә бу сувенирның да кирәге чыкты. Ниһаят, һәм мин аны сезгә бүләк итеп алып килергә булдым. Бу кайтты Таиландтан. Безнең экватордан, шуңа күрә Сезнең экватордан инде. Безнең экватордан кайтты, Таиланд якларыннан, Паттайя шәһәреннән. Менә матурлар сувенир. Бу бүтән менә сезнең менә бу стенада илеп торган сувенирлардан аерылып торырга тиеш, һәм менә бу кемнеке дип сорарга тиешләр моны һәрбер кергән кеше студияга. Бу без әйтербез, бу Илназныкы дип, бу Илназның портреты дип яхшы. Бу кемнеке бу Илназныкы? Аулагачтан. Агачтан шыпшын агачтан менә үзебезнең урманнарда шаулап үскән кайын агачтан. Бик зур рәхмәт, Илназ. Сезнең интерьерга да туры килә. Тузан җыеп туйгач, мен сездә тузан җыйсына дип безгә килгән. Рәхмәт. Әйдә, Ленар, син нәрсә алып килдең? Күреп торам, бик матур. Нәрсәдер монда сувенир. Мин дәгән шулай сувенир. Минем ташбака. Так. Матур кызыл. Исеме дәгән бар хәтта. Сириус. Сипрос дигән монда. Сипрос дигән кебек әйе. Нигә ташбака? Нигә Чөнки төрле җанлыклар бар иде. Ә менә ташбака ул самый бер яхшы энергетика алып килә торган, уңыш алып килә торган, тазалык бирә торган дип фэншоу буенча дагы шулай бик әйбәт сувенир. Бик әйбәт һәм бик матур сувенир һәм күреп торам ул магнит, шулай бит? Нигә магнит менә монда мин элеп куясым килгән аны холодильникта күрергә. Киләсе тапшыруларда дагы. Булыр микән, юк микән киләсе тоташаксың. Булыр микән. Юк, бик күңелле. Бик зур рәхмәт, җегетләр. Бүләкләрегез өчен, истәлекле бүләкләр өчен әлбәттә безнең аш-су бүлмәсендә алар үз урыннарын алырлар. Ә без инде бергәләшеп башлыйк тәмле көрәшебезне. Димәк, тапшырубызның шарты буенча мин сезгә төшерәм. Илназ, син шулай күргәнең бардыр, Ленар. Аерым вакыт эчендә монда хәзер бирелгән ризыклардан инде тәмле ризык әзерләргә кирәк. Беренче аш, икенче аш буламы, кайнар аш буламы, яисә берәр төрле ризык һәм берәр төрле салат. Әйдә без болай эшләгәле, синең инде нәрсә әзерләгәнне без беләбез. Нигә осталыгың бар икәнен күрдек. Ленар, син нәрсә әзерләп аласың син? Бүген менә тавык түшкәсе һәм яшелчәләр монда. Хәзер әйтәм, нәрсә әзерләп? Нәрсә әзерләр идең менә? Мин әзерлим тәмнушка. Нигә тәмнушка? Нигә тәмнушка? Кичкенә вакыттан бирле мин бер яраткан тәмнушканы пешерә. Нәрсә булып сорагач, мин тәмнушка диде, ул үзендәге исемен белмидер, күрәсен. Ну, ничек әйтим, запеканка шикеллерәк ул. Ну, тапшыру барышында күрерсез. Тәмнушка һәм салатның исеме? Мин әле тагын бер пешерәм. Тәмнушка 2. Лапша. Матур токмаш. Ит белән. Матур ит белән, так? И салат, кишер салаты. Кишер салаты, булды. Тәмнушка, матур ит һәм Үзем дә шакатып тыңлап тордым. Сиңа бик авыр туры киләчәк бүген, аны җиңәргә. Интернет исемнәре буенча да ул җиңде. Ит пешерүче буларак, мин уста ит пешерүче дигән исем бирелде миңа тапшырда. Шуңа күрә мин аерым рецепт уйлап таптым Илназ Гариповтан. Теге тавыш. Илназ Гариповтан инде. Тавыш. Илназ Гариповтан. Тавык ите дип атала. Гомумән бу иң 23 февральдә менә үтте бит әле бәйрәм. Менә шул бәйрәмгә пешерелә торган ризык, чөнки 8 мартка аны әзерләргә ярамый. Без нәрсә өчен? Чөнки әгәр хатын кызларга тавык әзерләп бирсәң, ул каннибализм санала. Шуңа күрә
Тауық ашатырға ярамай. Шайырам әлбәттә. Илназ Гариповтан ит булачак. Тауық ит. Һәм салат. Һәм салат. Әле уйлап чыгармадым. Салат, білмеймін, греческий менде. Давай грек салаты әзірлейміз. Салат. Ярар. Басын грек салаты. Уңышлар жігіттер сізге, айдагыз, мені пішақ көресіз ме? Жайлап иплеп кенә түшкәдән башлыйсыз ме? Нәрсәләр эшләргә кирәк, вакыт күп түгел. Эшкә керешегез, мин сезгә бүгенге эшегездә ярдәм итәчәк. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы заводы ачык акционерлык җәмгыяте хакында кайнар сүзләремне әйтим әле. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган завод сабап. Германия технологиясы буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча завод сабаны достар интернет кибет ашыгып алырга мөмкинсез. Һәм игътибар итегез Кукмара товарларын алганда һәрберсенең төбенә игътибар итәргә кирәк. Анда Кукмараның фирменный логотипы бар. Кукмара дип язылган. Бары тик сыйфатлы һәм дөрес һәм тәмре пешерә торган завод сабаларына алыгыз. Инде каян алырга белмәсәгез, Казанда бар аның фирменный кибете. Павлюкина урамы 114 корпус 1 адресы буенча урнашкан. Спонсорыбызга Кукмара товарларына зур рәхмәт. Я достар, безнең инде керәшебез башланып китте. Илназ Гарипов күреп торасыз бүген бик оста. Ни буларак? Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип башлап җибәрдек. Озынча әйтеп кисә. Гомумән мин итне Сиңрә тавык каптырып карап торасың. егетләр Мин беләм. Мин шутлыйм. Нәрсә шутлыйсың? Җәйгә калган көннәрдә җәйгә шәкем калды шутлыйм. Юк. Әйе. Гомумән мин итне пешерергә тиешләр дип уйлыйм егетләр генә. Һәр вакыт. Һәр вакыт Шуңа өйләнмисең инде. Юк, өйләнәм. Чөнки яратам. Ләкин хатыным минем ит бер кашан да пешермәячәк. Ул гарнир гына әзерләячәк. Дөрес бит инде. Мин ит пешерәм. Хатын гарнир Сен пешерәсең. кайтачаксың, арып калып, ит ашыйсың килеп. Әйе. Хатын әйтә, итне кадерле үзең пешерәсең инде, әле. Тегендә. 2 сәгать гарнир күптән әзер, ите юк. Яисә без үзебезгә генә ит пешерә башладык. Юк, менә мин һәр вакыт бер сорау кызыксындыра булат. Әйе. Өйдә сезне кем пешерә? Әлбәттә инде тормыш шешәгем, тормыш иптәшем. Ул сиңа бер гәүшә әйткәне юкмы? Мин Менә аны күп таршыларда катнашасың. Син инде күп пешерә беләсеңдер дип берәр нәрсә. Пешерәм дип сирәк зур бәйрәмнәр булса гына. Юк, Ләйсәм Ширау яшәп тора янында. Әйтеп. Ләйсәм Ширау яшәп тора янында Мин шайтыр. сез мине турда бүген сирәк тырышасызмы? Бу тапшыру сиңа да файдалы булсын өчен дип. Ленар, Әу. син күреп торам кухняга бик пешерергә бик аз керәсең кебек. Нигә? Бу нәрсә Мин үземнең система. Син система. Мин сөягеннән аерам итне әйдәп. Экономичный итеп ит күп кирәк була миңа просто. Бу өзең күп ашыйсыңмы син? Күбашин. Күбашин. Нәрсә ашыйсың бигрәк? Рационыңда синең. Көндәлек рационыңда әйдә, күбрәк нәрсә өстенлек яшелчәләрме? Яшелчә җимешләрме күбрәк? Токмаш, ит. Токмаш, Токмаш, ит, аш, быткан бөтенесен дә ашыйм. Нәрсә алдыма куялар шуны ашыйм. Әни нәрсә әзерләй? Иртән бутка әзерлим. Әйе. Кич көндезгә күбрәк аш ашыйм инде шулай. Кичкә Кичкә я токмаш, я нәрсә алган нәрсә куялар шуны ашыйм. Идә нәрсә пешереп куялар шуны ашыйм. Алган нәрсә калар шуны ашыйм. Мен андый моны ашамыйм, тегене ашамыйм дип тора торам. Буш ямыяк аша. Кара. Фанаткалар. Контактта күп язалармы? Аллага шөкер. Ничә яшьлектәр? Менә синең аудиторияң алар кем? Минем инде Син дип әйтик. яшьлектәр өчен иҗат итәсең. Кемне күз алдында тотып җырлыйсың җырларыңны? Юк, мин кемгәдер ничәдер яшьлекләргә иҗат итәм дип әйтү ансы дөрес булмый. Мин иҗат Ничә итәм, инде? ул иҗат ошый дип әйтик 15, 16, 17 яшьлек кызларга. Ну күбесенчә ул Менә Илназ хәзер бүлдерәм инде Илназ инде бераз аудиториясы үсә төште. Илназ белән бергә. Әйе. Илназ үзе бер 7 ел, кайчан 7 ел? Мин сагына килдем 8 ел элек 2008 елда. Минем беренче фотографияны без табып алдык. Ул музыкаль десантта каршы катнашкан беренче фотография иде. Ул вакытта 18 яшьлек егет. Ярар, бу 19. Аның фанаткалары да 19 яшы, аңа яшы үсә барды, фанаткалары да үсә. Юк, андан түгел, хәзер инде җырның мәгънәсен дә үзгәртәбез, чөнки менә соңгы язылган җырлар Эй шабабыз язылды бит инде. Ялгыз хатын дигән яңа җырларыбызның берсе. Инде аудитория инде күпкә олгая. Улгайды. Олгайды. Гуман
Все. Сен теге үзең кебек яшындагыларны Кирәк түгел онытмадыңмы? пока. Юк, унтмадым, әлбәттә. Аларга да җырлар бармысың? Аларга да җырлар бар. Менә син теге син мейлем таңга талашым дигән кебегрәк җырлар булачакмы? Инде менә берсен яздым. Тагын менә без аны җыя башладык. Чөнки беләсезме, ничек хәзер теге яздырдык дип әйтә алмыйм. Чөнки бүтән җырларны хәзер без тере тавышка эшлибез. Җырны без язабыз, үзебезнең иштән инде нотага салабыз. Бүтән музыкантларны җыябыз. Һәрберсен ноталар язып, уйнарга өйрәтәбез дә, һәрберсен аерым яздырабыз. Менә безнең өчен аранжировка менә хәзер шулай. Ленар, синең тәмлешкәнең бер өлеше диярлек хәзер. Без моны хәзер куябыз. Монда салабызмы? Әйе. Яңа духовка кирәк була, димме? Без башта моны фольга куябыз, фольга булса. Әллә нәрсәләр белә бу, Ленар? Өйрәткәннәр моны. Өйрәткәннәр, Утыртып, кагазьләр тоттырып. Миңа кичкәнәдә әни пешерә инде, әни пешерә, мин шуңа күрә күреп Без белеп теге торам. барбар алдан әйтмибез моны нәрсә пешерәчәген, нәрсә булачагын. Бу теге үзенә күрә барыбер аз гына әзерләнеп килгән. Ит булса, мин шуны пешерәчәкмен дип. Әле ярый, тавык ите булган. Моны сыйыртан ясап буламы, шундый ясап пиканканы? Әле бушатабызмы? Юк, тәмле булмыйдыр аны. Юкмы? Салабызмы? Менә мин уйлыйм әле башта суганны кыздырып. Куям икән, итне кыздырган икән. Сыйыртарсыз бик кызык булды. Юк, менә сез көләсез. Мине гаҗәпкә саласыз. Сез көләсез. Менә башта суганны гына кыздырсаң, аннан ит үстәсәң, ул суган ул янып бетә. Бәрәңгән ишәтәбез. Берәңгерән. Кызып салабызмы әле шулай бераз? Әгәр дә инде башта итне салып, аннан Бераз суганны салсаң, кыздырыйк әйдә. тоже бер нәрсә булмый. Майса саламы? Минем уйлавымча башта суганны кыздырырга Менә кирәк. шулай шуңа күрә суганны Сал инде. кыздырып торам. Давай, пошел. Барысын да аудар шунда. Вот так вот, да? Әйе, һәм кызы утта бераз гына син аны Кыздырып алабыз. әйләндереп, нәрсә иттереп, мин әйләндергән кебек әйләндереп ал, яме? Суганы Бу синең шәп. тәмнүшкә бераз бәйрәмчә булачак. Бәйрәмчә тәмнүшкә. Бәйрәмчә, чөнки минем фамилия Бәйрәмов. Аңлашылды? Ансын беләм. Бәт. Һәм бераз гына менә да бирәле. Тузны. Әз генә туз салып ал. Әз генә, нәбәт. Әз генә. Тәмлерәк булачак. Так, помидор бераз хәзер. Помидордамы да кирәкме? Юк, безгә ничек пешерсәң дә бар, гафу итәчәкләр инде. Әлбәттә, әлбәттә. Монда инде Бәлки берәр кызыграк. шеф-повар ул табынның ничек әзерләнгәненә күрә. Аха. Монда җегетләр булган бүген, ничек туралышыннан карап, монсында бүген кызлар ясаган дип барысын әйтеп бирәчәк. Бәлки берәр рецепт уйлап чыгарыбыз да үзебез дә белмәстән. Әйе, бик мөмкин. Я менә иҗат турында сөйләшик. Иҗат менә син әйттең хәзер. Син күбрәк, син шоу студия Илнас. Ул гомумән үзе нәрсәгә корылган дип әйтик. Нәрсә дигәнне аңлата шоу студия Илнас. Монда шоу студия Илнас музыкантлардан да керәме? Әллә синең теге аппаратура арендасы керәме анда? Ут, колонкалар, Шоу студияльнәс гомумән ул үзенә күрә бер кухня. лейбл. Лейбл, әйе. Аның эченә керә җырны ясау, яздыру, язу, студияда аранжировка ясау, яздыру, һәм инде халыкка чыгару, шулай ук концертлар, төрле мероприятиялар, шулай ук шул тере музыкантлар барсы да шул хәтта клипта төшерәбез, әйе. Үзегез. Үзебез төшерәбез. Син кемдер яллыйсың анда? Яисә син штатта утыручы клипмейкерлар, видеооператорлар, монтажерлар? Юк, бездә штат дигән гомумән андый сүз юк. iPhone белән әйтәм. Шоу студияда гомумән штат дигән нәрсә юк, чөнки беләсең, ул дуслардан төзелде. Менә шул дусларда җилкәсендә ул тора бар. Сиңа берәр шикел аламсың? Иназ белән миңа җыр кирәк, яди яздырыга эшлегәле. Әйе, әлбәттә. Ал килә гына түгел, алар киләләр. Син дә алардан акча алмыйсың инде. Үзләреме? Юк, үзләре. Син. Шоу студияда булган кешегә без ничек акча алабыз инде? Без алабыз эш өчен генә. Шоу студияга килгән өчен берәү дә бер нәрсә дә акча алмаячак та, һәм дә сорамаячак. Әйләндереп тор шулай. Сөйләштек. Безнең Ленар Яшин синнән аермалыларак. Аның студиясы июньдә. Июньдә бар аның үзенең бүлмәсе. Колонкалар. Бар медиа клавиатура. Һәм беләсез кисә дуслар, абда карап тырышка гына ул. Шундый көдрә чәчле бер җегет. Ул бактым исәле фортепианода менә дигән ул ни белән торган җегет икән. Юк, мин шаккаттым Фортепианода Без хәтта ике куллап фортепианода уйный. синең белән музыка факультетын бетергән. Нотаны нәрсә икәнен белә. Нотаны нәрсә икән беләт. До, мажор һәм минор. Юк, ничек аны баянга алмаганнарга. Менә мин гомумән аша белән киләденә кергәч, бөтен егетләрне баянга
теге по умолчанию деп әйтейін инде. Бүтінге баянға жаздырдылар дейсің ба сен? Иә. Ауыл фортепиано оқиды. Мына қазір еме, біразына біз мұнда эксперимент жасап етіп. Тәмнушке бәйрамша болашақ, біраз қызып алды бітін де? Иә. Қазір салабыз ма? Все, да. Болды? Мен бүгін өзім теге шыжық повар керек мұнда. Білесіз ме? Шынапта бұл менің оқушы. Так, шынапта бит тәмлі бір болашақ. Алла берсе, шып шықсақ. Üstüne pomidor alalım. Pomidor bilen salғаш bola indi bu pomidor bilen bolğaş. Bitti bulaşaq. Siz olsa nega meni bayanisi bo'lmadi deb aytmoqchi bo'lasiz? Ne için bayanga kirmedin, ne için fortepiano söyledin deb. Men negadir kichkinadan shuni durustini aytganda bayanga qarash bek onday muhabbat yo'q men bayanga qaratan. Chunki joylarda bayan shulay yo'q, mana estrada nega. Shunda da deymi? Mana negadir men xoman uning qadar ko'nglimda tortmadi. Pianino, Sen Porsche pedoklietine kirgende sen nuldan bir narsa o'ynay bilmishga borib kirdingmi pianinoga? Yo'q, men gitarada o'ynayman men vaqtida. Gitarada? Gitarada. Gitar o'ynash bilan pianino butunlay ikkisi. Yo'q, nuldan o'randing pianinoni. Oy. Rahmat Bigzor o'qituvchilarga tuzganlari uchun, bergan bilimlari uchun Bigzor rahmat. Biri aldılarmı sen? Biri aldılar. Biri aldılarmı? Zo'r o'qituvchilarga. 5 yil bo'yi bizni o'qitganni Müzik maktabida bitali 7 klass, amında 5 yılda gana öğrenirge kerak. Bu narsa o'ynaysan buni, ayda imtihonga narsa yozarsan. Kimniki? Chopin'niki, Schubert'niki? Yo'q, Chopin, Schubert tug'il. Yakin, Bach, Johann Sebastian. unda polifoniya bor. Polifoniya. Ayi ham? Ham bir buyuki. Uramşırdım bayama degan kompozitsiya asarlari erbetni. Ya o'ngishlar sen. Nishimiz hozir? Ayt. Barang pomidorni solamiz hozir. Pomidorni mundami? Iya. Isa qarab turasiz. Men qizlarim bravo. Ayda. Ayda. Pomidor salsa. Bilasizmi pomidor salsa? Yumshoqlik kiritirish uchun. So'sil bo'lsa uchun, ayda. Sen bala so'sil bo'lashini qayt. Ayy. Oldu? Qani salsa bormi? Anlar pishir oldidan 3 minut oldindan sirqirib solasiz. Folga bilan qoplayapsizmi siz qoplamışlar shularni? Yo'q, qoplamaymiz. Qoplamaymiz. Uzatayım mı endi hozir? Ayy, duxovka. Yo'q, Lenar, sen bugun komanda bermadi. Ayy, shulay kerak, bo'lay kerak, men tegishtirim. Sen durust so'raysan, bilasan-ki. Rahmat. Eshitdingmi? Bilar ekan. Bunda bu topshirig'im men. Lenarlarga boshlagan kerak tura. Lenarning bayrangilari ham tovuqlarin bir 15, 20, 30, 40, 50 minutga sotamiz. Ya, men o'zim Lenarga da aytasim kela, men bilaman Lenarning ijrolar yozganin. Ul tekst yozmay, u qadar zakaz beray. Keyin Big siyrak yozaman. O'zi yozmay. Kuyni o'zim yozaman. Ko'pchilik ayy. Bitta. Yaratan bitta ketdi. Seniki mana Ey shabobiz. Borsida benim jurlar, bunlar. Lenarga yozib beralar deb. Esenmisiz? Bunda 50 so'm to'laydi, kimgadir avtorligimizni oladi deb. Mana so'nggi vaqtlardagina yangi jurlarni Elfa G'aviy menga beradi. Elfa G'aviy. Farshagapov shu onun bilan birga xizmatdashlik etamiz. O'zim turunda degan Yovuz xotin degan jurlar onaqi. Yovuz xotin deyrak shunday. Moshnimi? Ko'ngliga tesa, u Yovuz xotinlarning ko'ngliga terga teshidi. Lenarga tiyib biksayr bo'lgan hali. Yo'q, men butun bet ko'z oldimga keltiraman. Men bet hisli. Agar bir xotin qiz bo'lsa, men bet hisli. Chunki u o'zi bet hislanib tekstlarni yozadi. Hisli bo'lmasa yozib bo'lmaydi bitamani butun. Sening eng birinchi nechik bo'ldi? Sen boshda tekst yozdingmi, ondan so'ng kiyimi balashaqdan yeysa, u nechadir yoshda keldimi, qo'yan tudi ideya, o'zingga jir yozuv ideyasi. Gitarga o'ynarga o'rganib, biroz o'ynarga o'rgangach degan. Zuğa, ayi. Metim soldatda jirlar o'zi o'ylab chiqarib, mana bu turli jirlar. Men de o'ylab chiqarib qo'yman dedim degan. Shundan akirlab tekstlar yozib, shu tekstga muzik gitarda o'ynay. Sho'tirib chiqa boshladi. Ham men endi bilam sening bir ko'p tekstlaringda shunday nelar, umliqlar bor. Hoppa, endi qiz bola yeysa, ay. Endi kelin yeysa, bo'ladi, u bek yaxshi. Chunki har bir kishining, har bir avtorning o'z qo'li bo'ladi deymi? Ayyo, o'zining imzosi, pushti deb aytamiz. Stili. Ayyo, men Lenarni yoqlab shuni aytayim, oningda o'z qo'li bor. Sincha edi. Ishli 4-5. Yaxshi. Tekstni yozgach, nimada ko'rsatib qaraysan, bundan xatolar bor, yo'q deb esa o'zing ashqanib, narsaga men o'zim. Yo'q, ko'rsataman. Redaktor o'zim.
Алар күбесенчә миңа ошый торган сүзләрне, фишкаларны алып атар. Мин шул күрәсең кирәк, әй булмады сезнең белән дип. Фишка башта ниндер шундый сүз туама, так. Ниндирәк сүз итеп була икән? фиш. Опа! Әйдә опа дигән җыр язам. Опа, нинди кыз бала. Ул менә фишкалыклар беләсең, 2 куплетны яки 3 куплетны алмаштырырга мөмкиннәр, хис-тойгыларны бирергә. Син дә шулай дип саныйсың. Әйе, мин Нигә 3 кулланмыйсың алайса? кулланам, минеке икенчеләр бетте китте. Бетте китте. Шундырак сүзләр, шундырак текстлар яхшы. Әйдәм, Линар, син инде менә бурычта тагын бу тагын. Мин аңламадым моны, нәрсәгә син хәзер кыздырасың кабаттан аерым тагын. Пирамида ясыйбыз без. Мин үзем әле сар кызык. Монда нинди пирамида килеп чыгасын, без синең белән инде күрербез. Тагын бер никадәр вакыттан соң Илназның инде күреп торасыз тавыгы кыза башлады. Хәзергә дуслар тәмле көрәштә тәмле реклама. Дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә һәм бездә яшь җилкенчәк буйдак егетләр, буйдак аңлашыла Линар яшен, әле ул 20 яшьлек кенә. Һәм 40 яшын тутырган Илназ Гарипов. Тыныптагы хисе бар. 40 түгел, 41 иде. Бераз яшәртте миннән. 43. Я, реклама вакытында безнең нәрсә эшләнде? Эшләр турында әйтергә кирәк. Бар иде гарнирга бәрәңгене Илназ пешереп тормады, турады да, тузлады бер шада азатты. Әйе, мин гомумән итне ниндер гарнир белән бозорга дип уйламыйм. Кирәк булса була, кирәк булмаса юк бәрәңге. Духовкада бу вакытта инде безнең Линар пешереп чыгарды тавыгын, салат өчен дип әйтә. Һәм аның инде монда хәзер токмаш өчен су кайнатты. Шулар да Линар безне су кайнатты. Әйе, су кайнатты. Синең токмашларыңны озаттык. Күрәсеңме хәзер ничек матур пешәчәк ул? Ана бульта охатып. Әлбәттә инде, менә бит. Линар үзенә ашыш ясады. Моны барбер булгатырга кирәк булачак. Ана кашык бар, яме, әз генә булгатып торасың. Сөйләштекме? Линар елмаеп пешер. Яме, син бит Линар яшел. Мин чын күңелдән пешер. Менә шулай. Хоп, сизгенә. Я, менә инде егетләр, сез ишеттегез, сез беләсез, тапшыру башында мин әйткәнем сезгә. Сезнең хакта адресрәгә Татар музыкаль телевизион премиясы номинантлары дип, ягъни ТМТV телеканал премиясы булачак. Зур тамаша әзерләнә, зур шоу фестиваль. 2 апрель көнне пирамида күңел ачу үзәгендә. Монда Кызыл Келәм. Татар эстрадасының иң мәртәбәле җырчылары, артистлары, алар рәтендә сездә булырсыз дип. Үзеннән чыгабыздыр. Сез инде әле тормыш иҗатын башлаучы егет барак мәсәлән синләр. Илназ инде үзен үз урынын сәхнәдә тапкан егет буларак, җырчы егет буларак чыгыш ясаячаклар. Әлбәттә, бик зур грандиоз шоу тамаша. Монда безнең җырчыларыбыз алтын, очлы, бәллүр статуэткалар бүләкләнәчәк. Һәм шулай үзләренең иң матур җырларын әлбәттә башкарачак сезгә кадерле тамашачылар. Шуңа күрә килегез 2 апрель көнне пирамида күңел ачу үзәгенә. Татар музыкаль телевизион премиясы тапшыру тантанасын сез күрергә тиеш, сез безнең белән бергә булырга тиеш. Мондый тамаша әле гомумән телеканал беренче тапкыр үткәрә. Алып баручылар әлбәттә инде анда бик кызыклы алып баручылар. Сез белгән безнең телевидениеның йөзек каршы булган шул Федус Тимаев, Гөлназ Сафарова, Ильвина, Айрат Ильясов, Лейсән Гимаева, Ландыш Нигъматҗанова һәм әлбәттә инде мин Булат Бәйрәмов та булачакмын. Әле сезне Алла бирсә игълан итербез. Пирамида сәхнәсеннән 2 апрель көнне көтеп калабыз. Кичке сәгать 5-тә. Килегез. Менә миңа билгеле булганы TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип номинациясендә синдә бар. Әйе, ул. Беләсеңме нинди клипың белән? Бу яңа төшерелгән клип, чөнки ул халыкта аны күтәреп алды, бик ошады. Гади әй шабабыз дигән композиция. Җырлап та күрсәт менә бер кушымтасын. Аны сорыйлар, үзең җырлыйсыңмы юкмы? Әйдә, үзең җырла, әйдә. Әй шабабыз, вакыт җитми имеш, тормыш дигән ватык уяда. Бер минутта вакыт таба алмыйбыз шул, үзе бер минутлык дөньяда. Дигән җыр. Һәм синең конкурентларың Сафин белән Илгәрәй. Алар да бар. Мин синең конкурентларың
Гомумән ярышырга яратмыйм, яратмадым да, Арчаптагы укганда да әле мине күп кенә конкурсларга җибәрәләр. Мин анда яратмыйдым, чөнки һәрбер кеше ул индивидуаль. Ну, Бәйле булырга тиеш түгел инде, шулай. әйе, һәрвакыт Һәр кеше үз индивидуаль, тамашачысы. үз тамашачысы, үз кулы, үз Киле. стиле, монда күп кенә критерийлар, ул критерийларны гомумән бер-берсе белән чагыштырырга ярымый. Әмма ләкин инде рейтинг буенча чагыштырып буладыр инде. Һәм бәлки миңа да биреп куярлар дип уйлап куям. Өмид итәбез, Аллаһ Тәгаләнең амр дигән сәгатенә туры килсә. Яхшы. Теге комача уламас иде. Линар безнең иң яхшы хип-хоп проект номинациясендә номинацияләнгән. Шуннан табик шундый мотор бейсболкалар белән хоп. Синең әлеге номинация кергән җырың ул бүтән булмый гашип. Я ничек кабул иттеләр ул җырны? Юк, бүтән булмый. Син имеешь в виду улларны чегиме? Әйе, олар өлкәннәр менә. Синең күршеләр, тәниләр, туганнар. Шулай әйтик, хип-хопны уллардан яраттылар. Яратлармы? Әйе, яраттылар. Но алар араларында бар шулай әйтүче инде. Нигә шундый сүзләр тыктың? Нигә шундый инде? Әйбәттәген яхшы да гына кабул иттеләр. Яшьләр инде машинада чипыркада бум. Мәтәнәсәдәген Тыңлый торган музыка һәр вакыт акыртып улласа, юк, бүтән булмаган. Хәтта Илназ тыңлап йөри ул җырны. Син нәрсә калсың Линар? Менә әйдәсең бит инде эстрада күбрәк. Зара вакыт. Ничек бу егетнең киләчәге бармы? Без бу егет белән Кабул итәбез без эстрадага. бер җирлектән инде без аның белән күптән таныш. Син белмәм булсаң булат. Ул беренче җырларын мин аны тыңладым. Нәрсә дип аталайды әле ул? Җәмилә. Җәмилә. Аның клибы да бар. Бөтен татар халкын шаккатырган клип. Ужас. Җәмилә клибы, ләкин нәрсә дәс килә. Бу егет уңышларына теләсе килә, чөнки үзенең юлы белән ул татар эстрадасына керде. Һәм моңарча андый проект юк иде әле. Ул шул проектны алды. Ләкин иң төп күрсәткеч җырчы өчен ул менә безнең контактта, Instagramда, подписчикларда түгел, инде ниндер тапшыруларда катнашып, ниндер рейтинг алуда түгел. Мин шуның белән быел теге үз өстемдә тикшереп карадым. Менә концертка киләсең, афишаләсең дә, концерт куярга киләсең. Ничә кеше килә? Менә сатылганмы, юкмы? Сатылганмы, юкмы? Ул теге мәҗбүри бирелгән түгел, кеше үзе теләп, үзе акча биреп, әгәр сән килә икән, менә бу дөрестән дә күрсәткеч. Менә шундый күрсәткечләргә ирешергә Ходай насыйп итсен. Әйе. Рәхмәт Достар, без Самаркандка чакырып көтеп калабыз. 2 апрель көне Пирамида күңеләче үзәгенә Татар музыкаль телевизион премиясын тапшыру тантанасына. Я, достар, безнең макарон әзер, шулай бит? Тукмаш әзер. Син ничек хәзер? Хәзер мотор дип ясың менә монда. Фокус күрсәтәм. Күрдеңме? Фокус, әйдә, фокус. Давай безнең фокус Илназ гына ди. Монда тоже фокусын. Син фокус сәдәләр, син бит инде бәрәңгең анда әзер. Шулай бит. Анда минем дә бәрәңге бар иде. Мин шул форсаттан Синең бәрәңгә берәс тә булмый. мин үземнең бәрәңгемә тоткан. Карале, нишибез? Ленар, монда сиңа сыр булып салабыз дигән. Удымы сыр? Сырда. Әйдәле. Салалы. Бик тәмле булган тәмлешкә. Шулай күренеп тора. Пешкән барысы. Көтелеп тора. Менә бер 3 минут духовка танталарга кирәк. Сыр бызмый ул, курыкма, сал бөтен сырын өстенә. Юк, менә Ленар шундый күңелле ул. Мин макарон пешерәм диде дә, менә тапшыру алдыннан. Теге спагетти пешерәм диде дә. Мен әйтәм, ярар, мин бәрәңге пешерермен дидем дә инде. Үзең аңа юл бирдем бит инде. Ахыр рәхәтләндереп бәрәңге пешереп утыра. Ул җитәме? Менә шулай 5 тормыш секунд. безне шулай иттерә, кадерле дуслар. Спагетти да бар бит аның. Спагетти белән дә фокус итәм. Я син спагетти белән фокус иткәнче, Илназ. Без беләбез Илназ, ул безнең бик оста фокусчы. Мен тапшыру алдыннан Булатка бер фокус Күрсәткән мен аны чөптер истә калдырдым. әйе, ул әйтте тамашачыларга да күрсәтерсең дип. Хәзер Махсус. җап җайлы фокус, бик җайлы. Карагыз. Кадрлар, 2 резинка бар кулында һәм алар шулай бармак арасында кысылып торалар. Ленар, син дә кара, карап тор. Алдым алдамыйм ул. 2 круг, җегетләр. Мин так яңламам. Честно, шулай бит. Әйе. Бер булат дисәк нәчме, тегеләй дисәк нәчме. Әгәр аны әзрәк ышкып алабыз икән, менә шулай. Әзрәк ышкыйбыз, и алар чыгып та китәләр шулай. Кире кертеп куй хәзер. Гері кертәм. Шулай кысылу белән кер. Ансын өйрәнмәдем. Ансын икенче тапшыруга чакыргач, мин сезгә күрсәтермен. Мин аңламадым, Рәхмәт әлбәттә. алкышларыгыз өчен.
Әйдәгез алга таба дәвам итәбез. Жыры булды, фокусы булды, тагын нәрсә. Нәрсә? Алып килгәнсең бирге. Әйе, мин теге тапшыруда Бар. теге тапшыруда мин сүз биргән идем, икенче тапшырып алып киләм дип. Бу кадерле дуслар, Әрмән Курайы, Әрмән Дудугы. Минем кашыктым әле, бит әле. Бер сөйшә күчте куядыр яра. Әрмән Курайын алып килдем, армянский. Нигә әрмәннеке, нигә татарны кынап килмәде? Миндә бар татарныкы да, башкортныкы да, барлык бөтенесе дә бар, чөнки күп кенә безнең егетләребез, кызларыбыз татар кураенда уйныйлар, ләкин Әрмән кураенда да уйнаучы татар егете Беренче очратканым юк. Очратканым юк дөрестән дә. Исеманым. Әрмән Дудугы, армянский Дудук. Дудук дигән сүз инде ул просто әрмәнчә ул Дудук. Кадерле дуслар, бу әфәнделәр үзләр эшләре белән шөгыльләнде, мин сезгә анда Безнең әйтергә кирәк, Илнас ул мультиинструменталист, ул бөтен төрле инструментта бераз гына уйный белә, берсендә дә яхшылап уйный белми ул. Ләкин һәрберсендә диярлек нәрсәдә булса маташтыра. Ул барабан дисеме, гитара, фортепиано, баян, төрле курайлар. Әйдә, күп сөйләгәнче, Дудуктың аның үзенең бар аерым бер моңы, аерым бер мелодия, тембр дип әйтер идем мин. киттек. Әйдә. Бу татар халкының нинди көйе булды инде? Бу татар халкының Әрмән булам мин бүген дигән. Татар халкы кие булды. Шокаблап куя торган. Айо, гомумән кызык инструмент, нәрсәселәр белән курайга, нәрсәсе белән саксофон дигән уен коралына ошаган. Бар икән. Бар икән. Дуслар, һәм шуларны һәм барсында сез күрә аласыз. 5 мартта филармониядә булачак. Минем сольный концертка. Менә тырышып әзерләнәбез. Инде соңгы ноталарын куеп маташабыз шул вакытларда. Килегез, шакырам барызына килсәгез бик шат булам. Дөрестән дә бик җылы, җырлы бәйрәм булачак. Килегез, мин көтәм. Сез килсәгез күңелрәк булыр. Димәк, анда инде аның аермалыгы нәрсәләр? Тире инструментлар, барысы группа инде вокаль инструменталь ансамбль булырак. Оркестр дип әйтәбез инде без. Оркестр, джаз бенд дисәк дөресрәк булыр, чөнки гомумән барлык музыкантларга инде безнең быел яңа составта барысына да инде 40 мең теге ягында музыкантлар. Инде Сергей. Ну, мин әйткәнем инде Назар 40 яшь булды. 40 мең төлим диме? Әйе, 40 мең төлей. Гитарада уйнашы кирәк. Әйе, һәм махсус кунак Әсия Бадретдинова, да күрәсез килсәгез, килегез, ярыймы? Аллар. Көтәбез. Уңышлар сиңа, Илнас. Бик зур рәхмәт. Синең ризыкларың пиштеме әллә инде? Минем барысы да әзер, мин Ник әзер түгел әле? Бу нәрсә бу? Бу теге оя ясыйсыңмы син, кыш оясы? Юк, менә Ленарга карап торсаң, менә бу якта ниме, ул гомумән элек авылларда теге әбиләр ашын әзерләгәндә бит бөтенсендән парлар шылтырадыр бөтен җирдә. Шуны хәтерләтә нәрсәгәдер. Минем өстәлдә гомумән бер нәрсә дә юк, чагыштырмачаның белән. Анда бөтен нәрсә. Ленар, синең бөтен нәрсәң да пиште кебек инде, әзер кебек. Булды кебек. Юк, укроп связь бар. Укроп, иң мөһиме укроп сибелмәгән икән бит дуслар. Минем укропсыз нишләрбез? Гомумән бер генә сорау борчый, әлбәттә бирәм укроп. Бер үзенеке бар икән, бермим укроп. Ленар, иктирали синең ул эшне хәзер бездән барсын. Беләсеңме, минем Монда синең эшең аз калды бит. Бу тапшыруда бер генә сорау борчый. Кем җиңер икән, мин микән әллә Булат Байрамов белән Ленар яшен микән? Я Ленар, син монда тагын бу шиклек нәрсәгә дип. Маңамы Монда дигән. кайсын ай? Менә монда әйтәм яныма турып торып. Шиклек салгач, кишер салаты әзер башламы? Әйдә куеп тора, син чын тавышыңны ишетик әле менә гадәттә безгә гелшла килгән җырчылар. Кемнәр беренче киләләр, җырлап карыйлар. Син дә безгә берәр хип-хопыңнанмы, яисә инде попсаңнанмы берәрсә җырлап күрсәт. Ну шулай Караганда ай-ай, хоп-хоп, Опа. Ага. Кайсынан башлыйбыз? Әйдәгез. Минем шулай популяр җырларны оппанинги кыз баладан без хәзер импровизация ясыйбыз. Әйдә. Опа нинди бу. Оппанинги кыз бала урынына менә без пешергән әйберләрне әйтеп чыгабыз. Әйдә, Опа нинди бу токмаш. Аяклар одан бар. Ну кызык була бит әйдә.
Оппа, бу нинди тукмаш, аяклар атлап бара. Оппа, бу нинди бәрәңге. Оппа, нинди бәрәңге. Матур гына булганы хасин. Оппа, нинди бу тавык. Шатлыктан шамайга, рәхмәт безгә. Шушыларны тудырганга. Рәхмәт безгә ТМТV каналына. Без ТВ каналында булганга. О. Всё. О, бетәм пешермим. Бетәм алмыйм кашык. О, бетәм алмыйм кашык. Шулаймы? Шулай сен дә шуны җырласам була. Я минем зур кашык. Булат, ул бик моңая син аның ипин алган кебек. Нинди тәмле булган. Сумыны. Макар. Мен де сезгә һаман теге басым ясаган белән буйдак җегетләр дип, сезнең тормышыгызда җавапсыз мәхәббәт булганы бармы? Беләм, үлеп гашыйк булып, син җырында күк менә булдың гашыйк, ул сине ташлады, кадер китте, син тормыш бетте. Мин бөтенесе шулай. Җанлыкта да. Һаман син гашыйк булып торасың, һаман сине Күрәсең, очрамаган әле. Син яшь бит әле. Мин дә шулай дим, мин бит койга батмадым. Юкмы? Юк. Сөйләшкәндә дә җырлап, сөйләшә кебек, мин аты йыламысың. Инас, монда күп сүз алып булмый Ленардан. Ленар эшлә. Мин эшләйм, мин күп Синең менә әйдә. Син инде бер вакыт имеш-мимештәр туган ие. Илназ Гарипов өйләнә икән. Ул һәр ел саен чыгып тора, Илназ Гарипов өйләнә икән дип. Ләкин теге Худайның Назар өйләнә мин. Худайның амин дигән сәгатенә генә туры килгәнен көтеп торабыз. Гомумән, әлегә мин ялгыз теге очрашып йөргән кызны, ягъни һәрбер концертта әйтеп килдем инде. Кешегә сөйләп йөрмәгез, кадерләр, сез дә. Бу тапшырда гына әйтәм. Бу безнең өчен генә. Йөргән кызны кияүгә бирдем. Яңа елдан соң. Үз кулларым белән. Үз кулларым белән, Аллага шөкер. Эзлибез, тормыш юлынан атлап барабыз. Алла берсә, шушы Алла берсә, инде 30 тула, бер 2-3 елдан, шуңа күрә 30 тулганчы бер нәрсә әмәлләп карап куярга. Кирәктер дип уйлыйм, чөнки теге гомумән Аша педагогларында укыган заманнарда теге авылга кайткач әби белән әни икесе арасына утыртып куялар да әйтәләр, улым, менә өйләнә калсаң, тормыш иптәшең татар гына була күрсен дип әйтәләр. Хәзер менә авылга кайтам, теге алай моны әйткән кеше юк, хәзер кемдә ярый буга инде, ялгызына калган диләр. Инде шуаш кызына да риза. Әлбәттә. Аңлашылды. Дишле ул. Белмим, миңа кызык. Гомумән, син мондый рецептларны каян күрдең, Ленар? Кем сездә шулай ясый менә? Менә уйлап чыгарып утырам бит. Бу эксперимент барысы. Мен әйткәнем инде, күренеп тора, Ленар ашы бүлмәсенә бик сирәк керә кебек. Достар, сез бүген үзегезне бик кызыклы. Рецептлар безнең белән бергә күрәсез. Мондый берне безнең күргән юк. Күрмидик һәм күрергә дә язмасын дип. Мая. Ленар. Салат әзер. Булды, биттеме инде безнең? Юк, һәммәне матурлыгындан всё. Булды, эш битәме? Аннары бит. Ярат, эш битте дисәк тә була, чөнки вакыт чыгып килә, достар, безнең әле белгечне чакрасы бар. Аңарча әйтим, кабаттан безнең спонсорыбыз турындагы үзебезнең кайнар матур хисләребезне. Әлбәттә, иң беренче чиратта зур рәхмәт. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Күкмара сода маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Күкмара мәрмәр истекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Менә мондый югары технологик өслек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чист тартуны әлбәттә ашаганнан соң, кыздырганнан соң бик җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, табак һәм чуеннарны Күкмара коллекциясендә табарсыз. Зур рәхмәт спонсорыбызга. Без инде Илназның да бәрәңгеләрен Булат, сән тартып чыгарыйк әле. Худайның зур рәхмәте. Гомумән, беләсезме, Булат? Бу бәрәңгенең барсы да кирәкми, чөнки Шунча бәрәң кирәк. бу шоу кирәк иде. Шоу? Әйе, Эш бәрәңгешне шуга дип пешердикме барысында? Әйе, миңа Безнең коллектив зур. Коллектив зур. Ләкин без беләсезме ничек теге әзгенәк була инде, Әйе. Гарнир зур була. Зур була. Без икенче төрле эшлик, гарнирны бәләкәй итик, әйтне зур итик. Чөнки ират кешегә ит кирәк һәр вакытта. Ит булсын дисәң. Әйе, Без буларны достар барысына бик матур итеп бизибез. Күреп торасыз, Ленар да инде үзенең укропларын тура битерде диярлек. Тимә кайнару, кулым пешәчәк. Мин
Шуңа биреп торам. Һәм җегетләр, әйдәгез, сезне сатабыз, барысы әзер бит монда. Инде белгеч керер дә хәзер кабып карап ризыкларыгызны әйтер, кайсыгызның ризыгы иң тәмлесе. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. Дуслар, егетләрне озаттык башка бүлмәгә һәм бездә кабаттан бүген Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гемаев. Булат, сәлам. Сәлам, Илнур. Ничек хәлләр? Әйбәт кенә, килеп җиттек. Бүген мин сиңа әлләнсе башка дырып тормыйм, әйтәм, бүген җегетләр иде монда. Икесе дәген. Икесе дә. Менә шулайрак. Бу җегетнең монда дөресрәге бу катнашчының егет икәнен салаты бераз гына әйтеп тора. Әйтеп тора. Бу яктан әле егет дип әйтмәссең дә. Матур әзерләнгән салатын. Ну, салат. Укропны турамаганнар. Җылкып кына салганнар. Турадым да, җылкыдым да аттым дип аталар. Аха, ярар. Бәрәңге һәм тавыкның Туше, ак ите. Менә җиттер, аңламчыда калдым, 2 ризык килеп чыкты, 2 кайнар аш. Ярар. Үзенчә. Башта салаттан шап карыйк мисың? Салат, кеше салаты. Кеше салаты. Кеше салатын. Куян сөйнеше мәле бу. Мин аңа исемләп таба алмадым. Ул яшен салаты дип атала. Яшен. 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 Му. Яшен. Әзрәк булгаты булара кирәк инде. Булгаты бала. Ну, нәрсә дип әйтим, бу салатның инде Аша башта әле әйтерсең аннан соң. бу Бизәлешен ничек? диетик столовыйда ашаган мәле. Бизәлеше бик Ябык матур. җегет үзе була, ябык. Әле сине куганчы аларга шактый күп тырышырга кирәк. Тикшертәме килә? Ашардыкмы? Буланда бераз шикләвек тә уган иде. Yok şeklek. No. İşini azrak olup şeker kumu salsalar temnerek bulur ya. Onları süt üstü koymağındağın jellegenler, jellep kine soğanlar. Ишәптер шуларак. Ekonom variant student ahırı. Әйе. Икенче ресурсында калып карыйгын дә. Konsa berenge? Бәрәңге. Тау итгән запеканка. Исеме бар. Тәмлүшкә. Тәмілюшка. Тәмлүшкәме? Bunun seyinde ilegişe bulgan indi. Идәгәчә сырда алып салды. Sırda olup saldı. Бактың исә аны әнисе әзерле икән бу җегетнең. Әнисенең рецепты буенча ул карап торган. Мин дә үземне илешемне бераз гына керттем монда. Тавыкны башта кыздырып алганда иттердек инде. Әйе. Суган белән бәрәңгендә бераз аерым аннан соң кыздырып алды да. Катлам башлап тавык, аннан соң бәрәңге салдык та, помидор. Ризык тәмле. Soğan azrak şıtırtı diye beytim. Şütkine soğan kızdırıp salırga ya. Biraz gına. Biraz gına. Yaxşı. Aldan. Қалғаны? Anları pomidorunu az kata basalırga ya. Çünkü yine azrak kiyip gitken. İste bulgaç. Әйе, üstte bulgaç. Osqa bәрәңге астына. Или урта bir жерге салып калдырга ya. Осы бәрәңге асыл болса орта бір жер була инде. Әйе. Амысы Булай тәмле ризык. ашарлык. Ашарлык. Амысы инде Паста. суын инде хәзер әйе. Паста. Кыргына мәләсең бу. Паста кырыгына. Соусы Җигет юк. әле ул белми, ул чынлап та ул менә. Ул аның кушаматы тәхәллүсе яшен булса, үзе бераз гына яшелрәк. Яшелрәк дип әйтәм, аш-су өлкәсендә әле тәҗрибәсе артык күп түгел. Аның девизы өйләнсәм хатын пешерәчәк бөтен нәрсәне. Алай икән. Әни. Өйләнгәнчә әни. Әйе. Әнидә хатын да янда булмаса нишли. Бәрәк командировка. Аштырсам торам, ләкин пешермим диде. Алай икән алайса. Чек. Макарон пешкән. Пешкәнме ярар? Альденте түгел тәки. Юкмы? Юк, пешереп бетергәннәр. Нык пешереп торганнар. Ник пешереп бетергәннәр. Асылда әйттем әле, алырга кирәк иде инде. Катып була инде дип. Терсәргә йомшарып бетә. Күкрәге пешкән. Әйбәт. Әйбәт. Бәянең төгеләрен калып карагаш әйтермен. Салат. Салат. Яшелчә салаты дип әйтик мине. Әйе, яшелчә салаты. Бунда кыяр, помидор, борчак. Бу егет матаукланып тормаган. Юк. Укропларны мин шулай ире килеш ашарга яратам дип. Кара тәмне. Тәмлеме? Лимон сакканнар. Лимон түгел, лайм. Лайммыни. Белеп бетермәдем. Менә күртен тәм бар. Тәмлеме үзе? Мин каптырмам, Тәмле. белмәй әйтә алмыйм мин шуңа. Менә валлаhi. Салат нормально. Нормально. Салат нормальный валлаhi. Әйе. Монсының бәрәңгесе бик матур дип кыздырганнар. Әйе, ул тырышты, ул. Молодец. Ашап карыйын башта Айырып бәрәңгесен. Гарнир итеп бәрәңгесен. Бәрәңгесе андан табылырга тиеш әз генә, юкмы? Альденте. Катрак. Әйе. Шәп.
Монсы нәрсә дип әйтегенде? Тауық түшіннен рагу. Рагуда түгел, ол үзе шағын Поджарка дип әйтейін мен нәрсә дип әйтейін. исем таба алмады ул аңа. Яра. Ха, темен қауып қарайбыз. Шоу болсын. Show must go on. Бірақ біраз салат. Mesela tavuk. Chicken. Қанысы кетім ана. Бұл жігітке бірінші орын. Әйе? Бияқтағысына екінші болайынды. Чөнки бұл жігіттің салаты баланс сақланған. Тәмі де бар. Чөнки лайм біле сыйық майын қошып бесағай. Әшкілтім тәмі бар әзгіне. Жеңіл ашалағын дегеріз. Баланс бар. Әйе. Бәрәңгісіне вообще бишлі. Анары поджарка деп рагу деп әйтек мейінді. Бұрышны теге шисті изілгенші қыздырмағаны әлденті ясағанар ошағанда кетіртеп тұр. Альденте. Әйе, әлденті. Альденте, Әйе, әлденті қалдырғандар. Теге изілі бітмеген бұрышы. Мен шындайын яратам, чөнки әзір кетіртеп тұр. Перес гриль шикілді. Шоған көре бұл бұяқтағы егіт ұстарақ пішірген, тәмдерек пішірген деп әйтегенде, шүткіне. Шоған көре бұяқтағыға бірінші орын, бұяқтағы екінші орын қалайын. Рахмат Илнур. Дұрыс бәян деп санымен демейін бүгін. Айтам, мұнда бір тәжірибесі жетіп жетмей әзір. Яшырек мәлі? Яшырек әлі ол. Әйе. Яшырек. Айтам, мұнда уже 45 яшылық жігіт. Шойару, әлбәтте, енді Алла қалсыздар, достар, жеңушілер белгіленді. Илнур білен саулашабыз, есігізге түсірем. Бүгін біздің білгіш ролінде қосанымыздың ең ұста шеф-поварларының бірісі болған Марокко ресторандар шілдері шеф-повары Илнур Гимаев еді. Илнур, рахмет, саулашабыз. Саулашабыз. Сені білен әм шақырабыз Илназ Гарипов білен Ленар Яшинні. Я жігітлері, біздің білгіші кетті, өзінің тілеклерін айтып, білгілерін қойып, қар уақыт башты бұяқтан салатыңды қойып қарады. Әйтті, әйтесін, тутырып әйтті. Біріншіден жәлләгенлер, мәселе қоймаған бек жәлләп салынған дей. Екіншіден, әгер де кешіріне біраз шекер қымы білен бұлғатқан болса, тәмдірек, баллырақ болыр еді деген тілеклерін айтып қалыр. Абылай ошарлық. Диетик салат студент әлі бұл жігітте. Өтемәйі. Аңлашылды алайса дей. Екінші ризықны қауып қарады тәмлі, пішкен барысы да. Ләкин мұнда бар өзінің бірне қадар нишкәліклері. Помидорны ортағарақ есеттіпке салып қалса, помидор кей бітмәсе де көресің, помидор кегенірек. Шуңа, әгерден екінші жылы пішірген ниетлесе, помидорны салара керек, һәм суған біразына күтір деп тұрады. Суғанны айырым қыздырып салара керек шылай, айырым. Әлі мен қыздырттырып, аңлайсың әлі жетмеген әлі анысы да. Айырым қыздырсаң тағалашап. Мұнда барыста пішкен, әлден тоқ болып жетмеген бермешін, отық машына қотырақ болса тағалашап рәк болар еді. Есінде қалдырды ма? Сеңа әлі өсерге, әлі тәжірибе жирға да жирға. Ләкин енді бұл яшында мұның қатты ектіріп пішірі білгеш, бұл сеңа әлбәтті плюс қына. Сенекінде айтайын ма? Ayt bina qonib turam әлі, нәрсеге әлі арай, бина көп ризық пішіресі қалмаған дейм. Сенің молодец. Башта сәйірсінген салатына қарап. Mesela турамаған укропны бұлай ғана mesela жыртып. Әйе, мен жыртып салдым. Шылай ғана? Әйе. Шылай бір атиш ұлмақсыз. Анасын қойып қарады, тәмілі dey. Бигерәк тә моңа бик яхшы тәм керткен лайм. Башта лимон салдылар мәлләд микән, лимон түгел, лайм кебек иде. Лайм сыктым мин. Лайм сыктым һәм шул лайм менә бөтен нәрсәне эшләгәндә инде. Шуңа күрә бик тәмле. Монда баланс бар ди. Баланс сакланган, шуңа күрә салатка бишле. Аннан соң бәрәңгене куып карады. Бәрәңге бишле бер сүзсез. Куып карады тавык белән менә бу бұрышны. Нәрсәсен бу исеме дип мин исемен чиктер шулайрак, юктыр кебегрәк. Куып карады. Барыста нормада, чөнки мин яратмыйм менә бу бұрышның пешебетүен ди. Пешебетеп ул бер альденте ди. Альденте сакланган. Альденте менә әзрәк кетердеп торуы аңа плюс кына дип аңлагансыңдыр инде Ленар. Тәҗрибәсе дә зурак бит инде. Яше дә бар. Шуңа монда беренче урын бер сүзсез Илнас, мин сине котлыйм. Biraz gına jindi дип әләйтте. Ул анда әйтмәде, монда бөтенләй җиңү юк дип. Сиңа шулай юк. Бу синең өчен җиңү. Синең өчен навытрып әле әзерләп бирү, әзерли алу. Шуңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ашак акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч мәрмәр ислекле, капкачлы кәштрүл 2 литр. Илнас, беренче рәттә синеке. Бик зур рәхмәт.
һәм Күкмара металл заводы ачык акционер җәмгыятеннән Күкмара кәчтүрел нәкъ шундый кәчтүрел. Тоже мәрмәр. Шулай ук мәрмәр инновацион эслек. Күрәсең, барысы язылган. Бу яңа буын кәчтүрелләр дип әйтергә кирәк. 2 литр консida синеке. Рәхмәт бик зур сезгә. Атлыйм. Алып кайт, еңә, Пешергә өйрән. еңә, пешергә өйрән, пешереп өйрәнеп беткәч тагын килерсең, яме? Сөйләштекме? Хәзер инде үзегезнең теләкләрегезне тамашачыларга да әйтә аласыз. Бик зур рәхмәт ТМТV каналына шундый ток-шоулар әзерләгән өчен һәм безне чакырган өчен. Инде бик зур рәхмәт безне ашарга, пешерергә өйрәткән өчен. Сынаган. Сез булмасагыз әле без монсында эшли алмаган булыр идек. Бик зур рәхмәт менә безнең ризыкларга бәя биргәнегез өчен. Беренче тапкыр килгәндә сковородка алып киткән идем. Хәзер табак, икенче елга Алла бирсә, берәр зуррак кастрюльга килермен инде. Зур кәстрүл бар. Әйе. 10 литрлы. Әйе, менә алырга кил. Казан белеп йөрибез. Яхшы. Әгәр син әйтер теләкләрең бармы сезгә? Бар әлбәттә генә шулай бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен, мине сынатып караганыгыз өчен бик зур рәхмәт MTV каналына. Һәм рәхмәтне әйтәсем килә, мине буларны сыйлаганы өчен һәм бераз өйрәткәне өчен әниемә бик зур рәхмәт. Әлбәттә, дуслар, үзегезгә рәхмәт вакыт тап килгән өчен, иҗади уңышлар сезгә, яңа җырлар көтәбез, яңа проектлар, әлбәттә яңа үрләр, җиңүләр. Әлбәттә без сезнең белән очрашырбыз 2 апрель көнне пирамида күңел ачу үзәгендә дип ышанып калам мин, бик ышанып калам, сез җиңеп чыгарсыз тирәгә. Барыгызны Яисә бу көтәбез. номинацияләрдә. Инде сезнең белән кадерле тамашачылар саубуллашабыз төгәл бер атнага. Сау булыгыз, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV телеканалыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пока-пока.